Рейс Мехтиев тәкъдим итә. Язылдың гарлыгы шәсәзеннән. Язылдың гарлыгы шәсәзеннән. Дилләндердин дагы ташы сазыңнан. Сынай буда. Сазыр ташы сазыңнан. Бәгімай жұртымыза салмысаңса да, абақтыңы саз саласа не саланда да. Сөз армая, нәғме діле яшыр. Сөз армая, нәғме діле яшыр. Сасына я, мифлер діле яшыр. Ел ашына, ашыр еле яшыр. Yanımda da. Ay bak bile sen sana sen geç çalan.